Исәнмесез укучылар. Бүгенге онлайн дәрестә квадрат тигезләмә һәм аның тамырлары темасын өйрәнүне дәвам итәбез. Билгеләмә буенча ax квадрат плюс bx плюс c тигез 0 рәвешендәге тигезләмәләр квадрат тигезләмәләр дип аталды. Биредә x үзгәрешле, a, b һәм c коэффициентлар. Шулай ук квадрат тигезләмәләрне икенче төрле, икенче дәрәҗә тигезләмәләр икәнен белдек. Китерелгән тигезләмәләр һәм тулы булмаган квадрат тигезләмәләр белән таныштык. Әгәр дә буларны оныткан булсагыз, кабат 8нче дәресне карарга тәкъдим итәм. Бүгенге онлайн дәрестә квадрат тигезләмәнең бер коэффициенты да 0-га тигез булмаган очракны карарбыз. Ул очракта әлеге квадрат тигезләмәне ничек чишәргә соң? Бу очракта без квадрат тигезләмәләрнең тамырлары формуласына мөрәҗәгать итәбез. Квадрат тигезләмәләрнең тамырлары формуласы әлеге рәвешне ала. Яки кыскача була язалар. Без алдагы дәрестән b һәм a коэффициентларын кайда урнашканын беләбез. D яки дискриминантны ничек табырга соң? Дискриминантны табу формуласы b квадрат минус 4a тапкырланган c рәвешле. Димәк, квадрат тигезләмәнең тамырларын табыр алдыннан башта дискриминантны табалар. Дискриминантка бәйле рәвештә квадрат тигезләмәнең бер тамыры, ике тамыры булырга мөмкин, я тамырлар бөтенләй булмаска мөмкин. Бу очракларны карап китик. Әгәр дискриминант уңай булса, квадрат тигезләмәнең ике тамыры була. Әгәр дискриминант 0-га тигез булса, квадрат тигезләмәнең бер тамыры була. Әгәр дә дискриминант тискәре булса, квадрат тигезләмәләрнең тамырлары булмый. Шулай итеп, квадрат тигезләмәне шишу өчен алдагы алгоритмны куллану уңайлы. Беренчедән, дискриминантны табабыз. Икенчедән, дискриминант тискәре булса, тамырлар юк дип язабыз. Һәм өченчедән, әгәр дә дискриминант 0-га тигез булса, яки 0-дан зуррак булса, без әлеге формуланы кулланачакбыз. Укучылар, без бүгенге онлайн дәреснең теория өлешендә тулы булган квадрат тигезләмәләрнең тамырларын табу формуласы белән таныштык. Әлеге формулаларны куллануга мисаллар шишүне без практик өлештә карарбыз. Сау булыгыз!